Тапшыруыбызның алдагы кытлау сәламен без Шырдаклы районы Иске Оренбаш авылында туып үскән хөрмәтле милләттәшебез Нуруллова Сания Хасыбулла кызына юллыйбыз. Бүген 6 гыйнвар көнне ул үзенең 84 яшьлек олы туган көнен каршылый. Әлеге гомер тантанасы белән ихластан аны сеңлесе Зөлфия, Фагил, Азалия, Илнар, Фаил, Альбина, Суфия һәм Иршат кытлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. 84 ел элек безнең газиз апабыз, якыныбыз дөньяга аваз салган булган. Яшәгән гасырга якын гомерендә билгеле ул авырлыкларны аз күрмәгән. Аларның бала чагын сугыш, яшьлек чорларын сугыштан соңгы авыр еллар урлап алган. 42 ел үз гомерен авыр эштә, колхозда сыер савучы булып үткәргән. Тормыш иптәше Шәвкәт абый белән бик күпләргә үрнәк булып 62 ел бергә гомер кичерәләр. 21 ел элек Шәвкәт абыйның сәламәтлеге шикләнә. Һәм шул еллар буе апабыз тормыш иптәшен хөрмәтләп, яратып карый. Әйтергә кирәк, мәхәббәттә алар 2 улларын һәм 1 кызларын үстергәннәр. Бүгенге көндә инде аларның 4 оныклары һәм 6 оныкчалары бар. Кадерлебез, каралы ягъягыңа. Син үзең үстергән чәчкәләр арасында бүген балкып утырасың. Синең сабырлыгың, ярдәмчеллегең, ышанычлы туган, киңәшче булуың сине тагын да матурлый. Синең әле менә дигән хуҗабикә, яраткан әни, алыштыргысыз әби булуың сине чын татар хатыны итә. Яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Алда күп еллар җан тынычлыгы, сәламәтлек, шатлык, куанычлар белән үрлеп барган гомереңдә безне шатландырып яшәвеңне дәвам итсәң иде. Ак кышларда тугангамы, һәр вакыт синең күңелең аклыкта һәм сафлыкта. Кешеләргә ярдәмчел, киң күңелле, юмарт, олы җанлы, гади, кешелекле булуың белән башкалардан аерылып торасың. Алдагы гомер юлларың озын һәм бәхетле булсын. Бәхетләрең гомерле булсын. Янәшәңдә һәр вакыт бала уныкларың, ышанычлы туганнарың, сине саклаучы да, яклаучы да ныклы гаиләң булсын. Акыллы да, сабыр да син, тыйнак һәм итагатьле. Гомерең буйларына сау сәламәт булсаң иде шиксез бәхетле. Туган көнең котлы булсын, апа. Йөзләреңдә бәхет балкысын. Изге, мәрхәмәтле йөрәгеңдә һич сүнмәсен кояш яктысы. Якты йөзле, тәмле сүзле, газизлардан газиз апабыз. Мең рәхмәтләр укып сиңа озын гомер, саулык телибез. Әле тагын бик күп еллар дәртле типсен синең йөрәк. Бәхетле бул, апа, рәхәт яшә, читләп үтсен сине кайгы борчылар. Гел шатлыклар гына алып килсен һәр туачак матур алтыннар. Сәламәтлек сине ташламасын, болыт капламасын көннәрне. Яшә, апа, бик озак шатлык белән, син бит безгә бик тә кадерле. Хөрмәтле Сания Хасыбулловна, туган көнегез мөбарәк булсын. Алда да якыннарыгызның җан җылысын тоеп, гомер кичерегез.